Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Алтын бедуин кабат Чаллыда. Дакар җиңүчеләре Чаллыга җиңү белән кайтты. Иҗтимагый җирле үзидарә рәисләре халыкка тарифлар турында мәгълүмат җиткерәчәк. Чүп түгүгән инде бәяләр расланды. Чаллыда законсыз рәвештә файдаланучы 324 җир участогы ачыкланган. Участокларда күчемсез милек объектлары да бар, тик тиешле документлар рәсмиләштерелмәгән. Дакар 2019 җиңүчеләре Чаллыга кайтты. Аларны Бегеш аэропортында төнге сәгате 1-дә каршы алдылар. Данлыклы КамАЗ-Мастер командасы белән очрашуга спортчыларның туганнары, дуслары, журналистлар да килгән иде. Киренке ярышлардан соң КамАЗ-Мастер командасы чираттагы җиңү белән туган илгә кайтты. Бер ай дәвамында алар өчен якыннары, спорт сөючеләре җан атты. Ике экипажның ярышлардан төшереп калдыруларына исә күпләр борчылды. Жалко, что мы имели эти потери, потому что ребята готовились очень серьезно. Но Дакар непредсказуем. Он каждый день преподносит какие-нибудь вот такие вот именно обстоятельства. Поэтому переживали. Юлсыз кымлы ташлы җирләр буенча сузылган 3000 чакрымлык трасса гадәттәгечә катлаулы. Эдуард Николаев экипажы 3нче тапкыр рәттән раллида беренчелекне яулауга иреште. В этом году особенность сложностей была, конечно же, песчаная дорога. Это дюны, непреодолимые пески, очень зыбучие пески, воронки, которые организаторы специально заводили, чтобы усложнить этапы. Быел КамАЗ-Мастер командасы тагын бер җиңү яулады. Икенче урында Дмитрий Сотников экипажы. Без друг друга в этой гонке мы с Эдиком, наверное, не добились бы того результата, если бы друг друга не выручили. Поэтому это наша общая победа команды. И еще раз доказал, что команда КамАЗ-Мастер именно сильна своим духом и командной работой. Раллида барлыгы 41 йөк машинасы старт алса, аларның нибары 14 финишка килеп җитү бәхетенә иреште. Ясенханова, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Иҗтимагый җирле үзидарә рәисләре халыкка чүп түгү буенча тарифларны аңлатачак. Жилкомсервис идарә итүче оешма җәмәгать белән эшләүчеләр советын җыйды. Биредә бүген актуаль булган сорауларны карадылар. Күп фатирлы йортларда яшәүчеләр хәзер кеше өчен аена 71 сум 95 тиен түләргә тиеш. Ә шәхси секторда яшәүчеләр кешедән 78 сум 5 тиен. Тарифларның төгәл суммасы узган атнада гына расланды. Моңа кадәр чүп түккән өчен бер кешедән 80 сумнан артык түләргә кирәк иде. Агымдагы елда Татарстан хакимияте калдыклар күләмен икенче эшкәртү һәм киләчәктә хуҗалыкта куллану юлы белән киметергә ниятли. На 14 рублей это очень даже чувствительно для нас. Мы, получаемся, Татарстан, снизу вторые. Первый Башкортостан, у которого 58 рублей. И вот у нас 71 рубль 95 копеек. Татарстан Республикасы төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгында коммуналь калдыклар белән эш итү буенча яңа системаны гамәлгә кертү сораулары буенча халык мөрәҗәгате өчен кайнар линия оештырылды. Аның номеры 843 231 14 10. Күпбалалы гаиләләрне җир биләмәләре белән тәэмин итү өчен 350 гектар мәйданда участоклар сорала. Бүгенге чиратта 4000-нан артык шәһәрдәшебез исәпләнә. Чаллы территориясендә шәхси торак төзелеше өчен урын булмавын искә алып, бу юнәлештә Тукай районы хакимияте белән эш алып барыла. Узган ел, мәсәлән, Илбухта поселогындагы 71 гектар мәйдан муниципаль карамакка тапшырылган иде. Шулай ук Калмаш һәм Түбән Суксы авыл җирлекләренең генераль планы да эшләнгән. Торак пунктлардагы 198 гектар җирне Чаллы муниципаль милке карамагына тапшыру максаты күздә тотыла. Бу күпбалалы гаиләләрне җир белән тәэмин итү мәсьәләсен хәл итү максатыннан эшләнә. Чаллыда законсыз рәвештә файдаланучы 324 җир участогы ачыкланган. Бу хакта эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә җир һәм милек мөнәсәбәтләре идарәсе башлыгы хәбәр итте. Участокларда күчемсез милек объектлары бар, тик тиешле документлар рәсмиләштерелмәгән. Ленар Гыйзатуллина белдерүенчә, хуҗалар моны эшләргә ашыкмый, аренда килешү дә төзергә теләмиләр. Аларга җир участогын үз белдекләре белән кулланулары өчен административ җаваплылык турында белдерү кагазе җибәрелгән инде. По данным факта предъявлены претензии на сумму 136 миллионов рублей. В случае отсутствия оплаты подаются исковые заявления в суд. По результатам рассмотрения удовлетворено 62 иска на сумму более 42 миллионов рублей. В процессе судебного производства оплачено 10 миллионов рублей неосновательного обогащения.
Шалуда спорты құрылмалары орта бұйылы Шулман проспектінде орнашқан офис бинасында түзіклендіру ішлері башланырға тегеш. Есігізге түшірем 15-20 ел давамында бош тұрған объекті муниципаль милік бұларақ рәсмелештірілді. Қазір тез арада онда ненде түр спорт құрылмасы болашаған хәл ету сұрала. Анары түзіклендіру ішлері башланырға тегеш шәһәр мэрі белгілеп өтуінше Шалуда спорт білен шұғылену үшін объектлары жетерлік түгіл. Әгерде сізні бірер проблема бүршісі кешатлықлы хәбір жеткіресігіз келсе, біздің редакцияның қойнар ілімті телефонына шалтыратығыз 51-31-31 номері тәулік бойына ашри. Қысқа гудоктансың хәбәрігізні қалдырығыз. Біздің хәбіршілерібіз сіздің ілімтеге кіріп, проблемағызны хәлетерге бұлышыр. Шалғыратқа шесімігізні һәм телефон номеріңізні қалдырырған ұтмағыз. Күннер салқыны шағы бұл хақта Татарстан гидрометеорология һәм әйләнә тирә мөхитне күзәтү идарәсе хәбәр итә. Алдағы төндә Татарстан Республикасы территориясендә һава торышын салқын атмосфера фронты, иртәгә көндез Төньяк Атлантик циклонның тыл өлеше билгеләячәк. Төнге һәм иртәнге сәгатьләрдә термометр баганалары 17, аязган вакытта 20 градуска кадәр төшәчәк. Көндез һава температурасы -10–-15 градус булачак дип билгеләп үтә синоптиклар. Соңрак 23 һәм 24 гыйнварда Татарстанда салкыннар тагын да көчәячәк. Төнлә һәм иртән термометр баганалары 26-га кадәр, аязган вакытта 31 градуска кадәр төшәчәк. Атна ахырында һәм ял көннәрендә Татарстанда салкын һава торышы сакланачак. Шалыға енден Умарташы Пигановлар келді. КамАЗ мәдәниет йортында алар балының бик күп түрләрен тәкъдим итә. Татлы продукты Волгоград, Ростов, Әстерхан өлкәләреннән Башкортстаннан җыелган. Ярминкә атна азагына кадәр дәвам итәчәк. Пигановлар шәһәрдәшләргә балның 40-ка якын түрен алып килгән. Сатуда карабыдай, хуш исле юке, кыргый кортлар балы бар. Кыргый умарталардан җыелган бал төрле витаминнарга аеруча бай. Мед диких пчел собирается один раз в сезон, считается самым зрелым медком. Этот мед содержит маточное молочко, трутневое молочко, частицы пыльцы. Каштан содержит большое количество дубильных веществ, пектина, содержит большое количество иода. Бал кәрәзләрдә саклананы сату алдыннан гына йөртәләр. Пигановлар Шалыда ай сайын шуңа күрә шәһәрдәшләр алар продукциясы белән яхшы таныш. Балны бер тапкыр алып караганнар, ярминкәгә кабат килә. Аны биредә үк авыз итү мөмкинлеге дә бар. Липовый мед — это самый уж всем медам мед, по-моему. Уже подсадили внуку 2 года. И стараемся каждое утро ему по ложечке меда. Он уже сам знает, где этот мед стоит в доме и уже тянет руку. Биредә балны кулай бәйдән сатып алырга мөмкин. 3 литрлы банкадагы шәшәк балының бәясе нибары 1000 сум. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм шәшәк балы яүсемлек майы бүләккә. Сатучылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр КамАЗ мәдәният сараенда эшли. Ярминкә 27 январьга кадәр дәвам итәчәк. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хизматуллина сезнең белән сау булашам. Эш атнагыз уңышлы булсын. Минеральная вода санатория Шифаласу и Жминводы – природный бальзам для реабилитации желудочно-кишечного тракта, эффективное очищение от токсинов и укрепление иммунитета. Будьте здоровы!